Менә хөрмәтле тамашачылар, әйтәсем килә. Мәсәлән, мин татар халкы турында бер нәрсә әйтсәм инде, анда күп кеше карый инде. Мин алдым да гагаузлар хакында сөйләгән идем. Ул бит бәрбез тугандаш төрки халык, теле якын. Карасам аның йөзләрчә кеше, 500-гә якын кеше караган. Инде мен әйтәм, бу татар түгел инде. Татаран хәтле карамасы. Анда бит бүтән халык турында, татар халкы хакында түгел. Икенчедән мен әйтәм инде ничегене татар телендә, татар халкы хакында түгел. Шуңа күрә мен әйтәм, татар инде бик татар телендә булса да мен әйтәм. Гагаузлар татар телендә булса да, бәлки шуны карагандыр, шу күп кеше караган. Лайклар да булдымы, шуны әйтәсем килә. Шул менә безне шул төрки халыкларны гасырлар буенча бүлеп әле вакытында теге инде мин шул конференцияда булганда имеш түгел 16-нчы елнымы, 15-нче елнымы, 16-нчы елны конференция булган шунда төрк халыклары берлегенең түрк халыкларының конгрессының құрылтайы болды. Шунда чыгыш ясаганда әйткән идем. Бездә әйтәләр, татар халыкта айрылган аю ашаган, бүленгәнне бүре ашаган дип. Шуны әйтәсе килә. Без менә гасырлар буенча безне шул теге бер ягыннан сәясәт булды. Мин аның хакында сөйләдем инде. Славяннар халыклар берлектә дип, шулай дип, урыс, украин, белорус, мәсәлән, тагы инде польский, славянский братство дип Польша хакында, болгар, братушки дип, имеш безне атылар дип. Шундай төрле булды инде. Менә безнең төрки халыклар хакында бер нәрсә булмады. Мәсәлән, шул бөек ватан сугышында да имеш безнең батырлар булды, ягъни геройлар. Ник әйтмәскә менә төрки батырлары дип. Юк. Шуны әйтәп килә. Ул шуңа карамастан безнең халыклар тарихи истәлек сакланып барган бәрбер. Кандамы шул инде ничәнче 91-нче елмы, 92-нче ел микән әллә ул? Кайчан таркалды инде безнең Советлар Союзы. Шунда тик бераз шунда булды, анан таркау алдыннан әзрәк шул язулар чыкты безнең төрки халыкларның берлеге хакында. Хатта шул союз таркалгач бик көчәя башлады. Менә бездә Төркия игътибар итә башлады. Казакстан мәсәлән, алар Үзбекстан аңлый башладылар. Бер якын телдә сөйләшкәнен. Кайсы вакытта менә безнең фәнни хезмәткәрләр кайсы вакытта тырышадыр, күрсәтергә ничек аерыла, менә безнең телдә шулай, бу телдә булай. Әйтәсем килә, менә мин төрле ниләрне өйрәнгәч, телләрне кызыксынып аптырап калам. Мәсәлән, мин инде уйлаган вакытында сөйләдем инде, дөкен ул казак телендә генә дип. Юк, дөкен ул төрк телендә дә дөкен, ягъни кибет. Менә инде күше дигәндә бар. Мин инде хатта язганым, ничек инде урысча тик заимствование дип татарча белмим инде. Кызганычка каршы аның нинди сүз куллана. Шуны әйтәсе килә, шул мин фарси теленнән кергән сүзләрне хакына язганым, хакында язганым бер монография. Аптырап киттем анда. Күбесебез ничек әйтергә инде? Күп зур күләмдә инде без шул кулландык инде гарәп һәм фарси сүзләрне икән. Ул теге Ататюрк, Мустафа Кемаль Ататюрк инде идәрә итә башлагач, тырышкан төрк телен нитергә, чистартырга гарәп сүзләреннән, хатта фарси да булган арасында. Biz alsak indi hesaplıkka. Ol
Мәскәүдән шул булган иде. Мәсәлән, ул теге ни дип инде менә мөхәррир дигән сүзне алып ташлаганнар да, редактор дип, шураны алып ташлаганнар, имеш ул шура, имеш ул бүтән теге элеккеге вакытта булган иске заман, борынгы заманныкы сүзе дип, менә совет дип, шулай дип төрлечә тырышканнар инде кертергә. Имеш Верховный Советы дип язалар иде. Татарстан Верховный Советы, югары шура дип язырга булмый. Кыргызлар мәсәлән хәзер Кыргызстанда ясалар киңәш дип, ягъни совет инде. Шулай язырга югары киңәш тә имеш, юк советы дип тотылганлар инде. Безнең инде автономия булгач, бигрәк тә куркканлар инде. Ул инде Россиянең инде үзәгендә булгач, хатта кутышып торган иде Мәскәүнең. Менә булар инде ни үз телендә сөйләшмәсеннәр, язмасыннар, кулланмасыннар дип. Шуңа күрә инде безнең җитәкчеләр дә кутышып, куркып торган икенче ягыннан. Соңгыдан инде 90-нчы елларда Аллага шөкер инде мин күз нәрсә инде күз ташлый диләр, мен шунда карадым инде. Урысча менә взгляд бросить, инде бездә инде ни караш ташлый, анда әйтмиләр инде, нәрсәдер бар инде шундый бер-ике сүз шулай. Татар газетләрендә башта язалар, баш редактор дип, шунасын баш мөхәррир дип яза башладылар. Җаваплы саркатип дип әкрен-әкрен китә башлады. Аллага шөкер үзгәрә башлады һәммәсе инде шулай. Теге Остап Бендер әйтүенчә, лед тронулся, господа присяжные заседатели, лед тронулся дигән шикелле. Шул инде әкрен-әкрен үзгәрә башлады. Безнең лексика да үзгәрә башлады. Шул чакта мин инде үзем теге Оренбург өлкәсендә яшәгәч, бездә мәктәптә татар телен алып бармадылар инде. Гаиләдә без гади телдә сөйләштек. Шуңа күрә мин әдәби татар телен белмичә, үземә калса теге өйрәнәсем килде. Сүзлекне алганым, татар-урыс сүзлеген. Анда кайсы тулы битләр. Академик, имеш атым. Ну, яри анда, андый сүзләр инде ни инде тәрҗемә итеп булмый. Бүтәннәре ташлаганнар да борынгы татар сүзләрен. Инде урыс сүзен яңадан шул куеп тырышканнар инде. Мәсәлән, редактор дип инде мөхәррир урынына секретарь дип куйганнар инде. Шулай төрлечә урыс сүзләрен бик мен аны хатта бер вакытта инде ачуым килгәч, кызып киткәндә ручка белән сызып ташладым да фотога төшереп, соңдан әле хатта мен аны Facebook'та куйган идем, әйтәм. Шунда кайсы битләре тулы, мен әйтәм, бу нәрсә инде бик күп сүз кирмәгән. Соңдан бәлки инде бер яктан инде татар сүзлеген ал китапханага, анда ничә томлык, анда да шулай әйткәннәр микән, ярсы теге урыс сүз димин инде, урыс сүзе түгел инде, ул халыкара сүзләре урыс теленә кергән дә, алар шуңа күрә инде монда да инде без алда барабыз инде, артка калмыйбыз инде, шулай дип әллә тырышканнармы, әллә Мәскәүгә шулай яхшатлы булабыз дип тырышканнармы, шуны мен белмим инде. Сез инде минемчә башыгыз эшлисез, хөрмәтле тамашачылар, сез үзегез дә инде аңларсыз, белерсез. Чөнки кайсы минем сөйләгән фикерләрегезне сез күбрәк мәгънәсендә аңлап, тирәнрәк күреп, инде мәгънәсендә күбрәк белемгә ия булып, бәлки сез аны күбрәк тә беләсездер. Шулай әйтәсем килә, мин инде үземнең тамашачыларны үземнән акылсызрак дип санамыйм, хатта кайсылары миннән дә акыллырак. Мин инде шул тик кыюрак инде арагызда. Шуңа күрә шундый видеоларны тырышам ясарга. Инде журналист буларак без инде кыюлыкка өйрәткәннәр безне. Чөнки мин бер вакытта хатта әйткән идем, завод силикат кирпич заводында җитәкчеләр утырам, әйтәм, уйлап утырдым, әйтәм, мин Шабан малай, ничек менә шул түрә белән утырам, ашынасын хатта президентларга, консулларга, посолларга янына киләсең, әйтәсең. Менә шәхсән кеше буларак уяласың килеп сөйләшергә. Журналист буларак кыюлык килә, чөнки ул синең эшең, ризыгың, кая китәсең? Редактор бит урыша, агыда материал язмасаң. Шуны әйтәсем килә. Менә тормышта да шул кыюлык буларга кирәк. Туган телегездә кыю булыгыз, яклагыз, чөнки туган телебез безнең туган ана шикелле, ананы гел саклап торырга кирәк, анарга хөрмәт итеп торырга кирәк. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, исән сау торыгыз.